Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Biz tafsir dərslərində Kafirun surəsində toxtalıb qalanıyıq bit. Kafirun surəsi ul son boyunca 109-cu surə. Məkkə şəhərində ingən fazilətli surələrinin birisi ul 6 ayətdən tura. Bu surəni Peyğəmbər s.ə.v hər daim irtəngi namazının sünnətində oxuyturğan bolğan, axşam namazının sünnətində, vitr namazında həm şulayıq tavaf qılğandan soң biz biləbiz bitində 2 rəqəqət birsə var, namaz var. Həm mənə şularda da Peyğəmbər s.ə.v iş qına şuшу surələrini oxuyturğan bolğan. Yəni, məsələn, irtəngi namazının sünnətində 1-ci rəqəqətdə Kafirun surəsi oxuğan, 2-ci rəqəqətdə indi нәрсә oxuğan? İxlasını oxuğan. Məsələn, bu Müslim cihətində gətirən hədisdə var. Vay bit. Həm şulay Peyğəmbər s.ə.v axşam namazında 1-ci rəqəqətində axşam namazının sünnətində 1-ci rəqəqətdə Kafirun surəsi oxuğan, həm indi 2-ci rəqəqətində нәрсә oxuğan? İxlas surəsini oxuğan. Həm şulay vitr namazında da. Vitr namazında indi Peyğəmbər s.ə.v 1-ci rəqətdə Ə'lə surəsi oxuyturğan bolğan. 87-ci surə Səbbih ismi rabbikəl ə'lə. 2-ci rəqətində Kafirun, 3-cü rəqətində indi нәрсә? İxlas. Yəni mənə şulay oxusaq şu namazlarda bizning namazlarımız savablıraq, dərəcələrək, əcirlərək bular. Bu aytmay məcburi rəvişdə şulay oxurğa kerak, şulay tiyиш deb. Yox. Bu sünnət, xeyirli əməl. İşləsən, əcr alasan. Бүтән surə белән дә укысаң, синең инде намазың дөрес. Һәм гомумән Пәйгамбәр саллаллаһу инде ярата торган булган шул 2 рәкъәт намазларда инде 1-ci рәкъәтендә Кафирун, 2-ci рәкъәтендә Ихлас. Һәм әле әйткәнек таваф намазында. Мәсәлән, нәфил намазлары кылабыз бит инде хаҗга, гомрәгә баргач өстәмә ни? Чөнки таваф кылу ул бик әҗерле амал. Шулай бит. Һәр бер адам өчен Аллаһ Тәгалә гынаһларыбызны ярлыклый, һәм бер изгелек яза. Һәр бер адам өчен күбрәк кылган саен күбрәк әҗр языла, күбрәк гынаһларыннан, чистарынасың, аранасың. Кылык 2-нче риваятта килә, кылык азат иткән кебек әҗр дә аласың дип. Һәм менә 7 тапкыр әйләнгәннән соң, шулай ук нәрсә бар безнең? 2 рәкъәт намаз уку. Шулай ук нәфил намаз, таваф намазы дип ниятлисеңләр инде, 2 рәкъәт укыйсың. Анда шулай ук 1-ci рәкъәттә Кафирун сурәсе укыла, һәм 2-ci рәкъәттә Ихлас сурәсе укыла. Һәм әле шулай ук менә Абу Дауд җыентында хадис килә. Науфал Әҗҗә'i радиллаһу анһу әйтә, әннә Нәби саллаллаһу алейһи ва сәлләм ди, берсектә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм ди, кала аңа әйткән, кала ләһу иқра инда манами кул я юхал кафирун ди. Йоклар алдыннан Кул я юхал кафирун, ягъни Кафирун сурәсен укыды. Сумма нам аля хатиматиһа. Аннан соң инде син йокла дигән. Фа иннаһа бараатун минаш-ширк. Дөреслекдә бу сура сине дә ширктан, ягъни шундый зур гынаһтан, Аллаһны берәр затка тиңләүдән сакларга сәбәп булыр ди. Шуңа да хәерле моны нишләргә? Йоклар алдыннан да укырга. Без бит инде өйрәнгән бит. Mesela İhlas, Fəlaq, Nəs surələrində şu surələrni uçtubun jıyıb, anda indi örüb, bütün tənəbizni işləv, sıpırı. Mənəmində da şu proseduralarında işləgəndən soң, şulay sıpırğandan soң, üzünü işkirgəndən soң, Kafirun surəsin uqub yatу xeyirli. Əgər də biz şu zor гынахтан, куркыныч гынахтан, Аллаһ сакласын, тәүбә кылмыйча үлсәм, мәңгелек җәһәннәмгә илтә торган сәбәптән, ширктән Аллаһ Тәгалә саклауны теләсәк. Һәм менә кул дип башланган сүрәләр без бит инде өйрәндек, шулай бит инде кул Аллаһ, Фәлaq, Нас, менә монысы инде Кафирун 4-нче. Гомумән галимнәр әйтә, Коръәндә 5 сүрә бар шуны дим. Аның берсе Җин сүрәсе, 2-нчесе Кафирун, 3-нчесе Ихлас, 4-нчесе Фәлaq, 5-нчесе Нас сүрә. Бу сүрәнең иң максаты. Мüşрикләр, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм
Аллаһ диненә чакыра башлагач, шушы путларын калдырырга, мөшрикләр моңа каршы чыга. Ничек инде син безнең ата-бабаларыбыз динен калдырырга чакырасың? Безнең гомергә әтиләребез, шулай инде бабаларыбыз шушы путларга, сыннарга табындылар, менә шулай яшәделәр, шулай гыйбадәт кылдылар. Ничек инде син килеп монда яңалык кертәсең, яңа дин китерәсең дип аңа каршы чыгалар. Аны сүгәләр, аны тыңламыйлар, аңа буйсынмыйлар. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дәгъватта тырыш була. Шуңа моның белән инде берничек тә сөйләшеп булмый дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән килешү төземәкче булалар. Ничек итеп? Әйдәде бер елды синең илаһыңа, синең Раббыңа, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылабыз. Бер ел безнең путларга гыйбадәт кылабыз дип инде мөшрикләр нишиләр. Моның белән сөйләшмәкче булалар. Договорятся хотели дигәнне. Шулай бит, килешмәкче булалар. Һәм менә шушы нидән соң инде? Шушы мөшрикнең сүзләреннән соң, мөшрикләрнең шушы килешүләреннән соң инде, килешергә теләгәннәреннән соң инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы сүрәне иңдерә. Ули айюхал кафирун. Кафирун, ягъни күплек санында кафирләрнең. Кафир дигән сүз, кафирун, кафирләр күплек санында. Кафир ул Аллаһны инкар итүче, Аллаһ барлыгын танымаучы. Ягъни атеист дисәк була инде. Гомумән бу дин хөкемнәрен дингә ышанмаучы, үлгәннән соң терүлеге юк ди. Аны кем күргәне бар әле ул Аллаһ Тәгаләне ди. Ул булса ди дөньяда шунхатлык ни булыр имени ди. Катастрофалар анда, үлемнәр, сугышлар, инкар итә инде һәм башка төрле сәбәпләр белән Аллаһны танырга теләми. Кыямәт көндә танымый ул. Тәкъдиргә дә ышанмый ул, фәрештәләренә иман китерми. Бу китапларын да танымый. Ул мен инкар итә, ышанмый. Ул инде менә шушы имансыз кафир дип сөйләйде. Анда да менә беренче аятта Кул я айюхал кафирун, кулны кат итеп әйтергә кирәк. Әгәр дә кул дип әйтәбез икән, ул аша дигән мәгънәгә ия. Монда әйтергә кирәк кул, әйт. Я айюха, әйсез кемнәр кафирун. Әйтте, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә әйтергә куша әйсез кафирләр. Кул я айюхал кафирун. Әйсез кафирләр. Айюха әйсез дигән сүз. Кафирун кафирләр. Нәрсә ди? Ла а'буду, ла ул араб телендә юк дигән инкар итү сүзе. Ла юк дигән сүз. А'буду, ул инде а'буду мин гыйбадәт кылам дигән сүз. Әмма монда ла а'буду дигәч юк. Монда инде мин гыйбадәт кылмыйм дигән килеп чыга. Ла а'буду ма та'будун. Ягъни нәрсә дигән сүз? Сез табына торган путларга инде мин табынмыйм ди. Ягъни сез табына торган путларга мин гыйбадәт кылмыйм ди. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде инкар итә монда. Инкар итә, мин ерак ди сезнең шушы амәлләреннән ди. Гыйбадәт нәрсә ул? Гыйбадәт ул буйсыну, итаат итү. Ягъни Аллаһ Тәгаләне яраткан, сөйгән сүзләр яки гамәлләрне эшләү. Һәм гыйбадәтнең әле бар төрләре. Без уйлыйбыз, гыйбадәт ул намаз уку, ураза тоту. Алимнар әйтә, гыйбадәтнең кылуның 4 төре, 4 рәвеше бар дип әйтәләр. Беренчесе ул тел белән кылына торган гыйбадәт. Шулай бит зикр әйтү булсынмы, Коръән уку булсынмы, субханаллаһ, альхамдулиллаһ. Шулай гыйбадәтнең бер төре. Әле бар икән, нәрсә тән белән кылына торган гыйбадәт икенче төре. Намаз укып, ураза тотабыз, хаҗ кылабыз. Шулай мал белән кылына торган гыйбадәт бар икән. Закат бирү, садака бирү. Шулай хаҗга бару да монда керә, тәнгә дә керә, малныкына да мал сарыф ителә бит. Шулай һәм инде 4нче төре иң авыры калб белән, күңел белән кылына торган гыйбадәт. Аллаһ Тәгаләдән курку, өмет итү, тәвәккәл кылу, хушуклык. Шулай бит
Булар барысы инде барысы күңел белән, безнең телдә инде җан белән дигәндә кылына торган гыйбадәтләр. Һәм менә монда да әйтәм инде ул путлар белән күңелемне дә бәйләмим ди, аларга сәҗдә дә кылмыйм ди, тел белән дә аларны ди, русча әйтсәк, возвеличивать итмим ди, аларны ди олукламыйм, данламыйм ди. Ягъни мин шушы путларга ди гыйбадәт кылмыйм, табынмыйм ди. Аллаһ монда инде инкар итә. Аларның шушы йолаларында мөшрикләрнең ди инде катнашмыйм ди. Ягъни күрсәтә, әгәр дә син мусульман икән, син үз динеңне генә алып барырга тиешсең. Башка инде ниләрдә обряды поклонения дигәндә без катнашырга тиеш түгел. Чөнки бу сүрәдә менә күрсәтә, Пәйгамбер саллаллаху ничек итеп инкар итә, дара кыла. Һәм нәрсә ди? Вәлә вә һәм дигән сүз Коръәндә бик күп килә, истә калдырыгыз. Вә һәм ләне беләсез инде шулай. Антум сез дигән сүз, сез. Абидуна ма а'буд. Һәм нәрсә ди? Аллаһ субханаһу тәала 3-нче аятта мин гыйбадәт кылган нәрсәгә сез ди табынмыйсыз ди, сез гыйбадәт кылмыйсыз ди. Һәм тагын кабатлый вәлә һәм юк ди, әнә мин дигән сүз. Әнә мин, әнтум сез, әнтә генә булса син булыр иде. Шулай ук Коръәндәге шушы сүзләрне истә калдырсак бик тә хәерле була. Коръәндә килгән гарәп сүзләрен инде истә калдырырга, таныр өчен, укыганда аңлап укыр өчен. Вәлә әнә абидун мә'бәттум, бу шулай кабатлана, сез табынган нәрсәләргә мин гыйбадәт кылмыйм ди Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям. Һәм тагын кабатлана вәлә антум абидуна ма а'буд. Һәм мин табына торган нәрсәгә сез дә гыйбадәт кылмыйсыз, табынмыйсыз ди. Менә монда сорау туа, ни өчен кабатлана берничә тапкыр. Моны кайбер галимнәр әйтә инде. Менә мөшрикләр килде бит 1 ел сезнекенә, 1 ел безнекенә. Ягъни 1 ел өчен инкар итә, сез дә гыйбадәт кылмыйсыз, мин дә гыйбадәт кылмыйм ди. Икенче ел өчендә дә инкар итә, мин дә гыйбадәт кылмыйм, сез дә гыйбадәт кылмыйсыз дип. Ягъни хикмәте шушы кабатланның кайбер галимнәр шуннан әйтәләр. Һәм ләкум динукум, сезнең үз динегез ди, вәлия дин, минем үз динем ди. Ягъни сез үзегезчә табынасыз, мин үземчә гыйбадәт кылам Аллаһ Тәгаләгә. Сез үзегезчә ниндидер йолалар үтисез анда, какие-то обряды поклонения. Мин Аллаһ кушканча үтим шушы динемне. Ягъни миңа катнашырга ярамый, сезнең инде үзегезчә ниндидер нәрсәләрегездә, гыйбадәтләрегездә. Чөнки минем үземнең дин. Менә бу да бик мөһим сүрә, күрсәтә, ассызыклый, без Аллаһка инандык икән, аңа ышанабыз икән, аңа буйсындык, аның әмерләрен үтәргә алындык икән инде, без нишләргә тиешбез? Безнең шушы дин, без Аллаһ таләп ителгән гыйбадәтләрне генә кылырга. Башка барып ниндидер анда путларга, ниндидер иләһләргә, ниндидер батыл кеше уйлап чыгарган инде шушы сыннарга, без гыйбадәт кылырга, сәҗдә кылырга, буйсынырга, ниндидер йолалар үтәргә ярамый. Ярамый гына түгел, Алла сакласын, инде менә бу сүрә нәрсә ди, мин гыйбадәт кылмыйм ди. Зур гунаһлардан булып тора. Аллаһ та иләһ, хакки иләһ дип алдың икән, син инде шикләнәсең Аллаһ белән. Чөнки Аллаһтан башка иләһ юк. Алар берни файда да бирә алмый, сине берни зыяннан да саклый алмый. Галәм белән дә алар идарә итми. Шулай бит сиңа әҗр савап та бирә алмый, сине җәһәннәмнән дә саклый алмый. Ул инде бушка вакыт, мал, көч сарыф итү. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә һәр вакытта да инде хушуклык белән, ихласлык белән, дөрес аңлау белән гыйбадәт кылырга, аның әмерләрен үтәргә, итәгатьле булырга Аллаһ Тәгалә һидаят, тәүфикларын безгә җибәрсә иде, бирсә иде, һәр вакытта да аңа гыйбадәт кылып,
бәхетле тормыш кичерергә Аллаһы Тәгалә насыйп әйләсен. Субханаkallah бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.